Дәресләребезне дәвам итәбез. Бүгенге дәресебездә витр ваҗиб намазы, юлчы, мусафир намазы, җомга һәм гайд намазлары уку тәртибе белән танышырбыз, иншааллах. Беренче эш итеп, витр ваҗиб намазының уку тәртибе белән танышабыз. Витр ваҗиб намазының фазилаты турында имам Әбу Дауудның хадисләр җыентыгында түбәндәге хадис китерелә. Я Коръән ияләре, витр намазын үтәгез, чөнки Аллаһ бердән-бер һәм ул 90-ны ярата, диелә. Бу намазның хөкеме булып, имам Әбу Ханифа фикере буенча ваҗиб килә. Аның укучылары тарафыннан витр намазының хөкеме булып, сүннәт муаккада дигән хөкем килә. Хәзер витр намазының кылу тәртибе белән танышабыз. Әлеге намаз 3 рәкъгат итеп укыла. Һәр рәкъгатендә дә Фатиха сүрәсеннән соң берәр кыска сүрә уку күздә тотыла. Инде 3нче рәкъгатның кыска сүрәсен укыганнан соң тәкбир әйтелә һәм кунут дугасы укыла. Кунут дугасы белән танышабыз. Аллаһумма инна настағинука ва настағфирука ва ну'мину бика ва натаваккалу алейка ва нуthni алейка الخير نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. Хәзер кунут дугасының мәгънәсе белән танышабыз. Я Раббым, дөреслектә без синнән ярдәм сорыйбыз. Һәм гөнаһларыбызны, ярлыкавыңны үтенәбез. Сиңа инанабыз һәм сиңа тәвәккәл кылабыз. Сине мактыйбыз. Сиңа шөкер кылабыз. Күферлек кылмыйбыз. Сиңа карата гөнаһ кыла торган кешеләрне калдырырга омтылабыз. Я Раббым, сиңа гына гыйбадәт кылабыз. Синең өчен генә намаз укыйбыз. Сәҗдә кылабыз. Һәм сиңа омтылабыз. Юнәләбез. Рәхмәтеңә өметләнәбез. Газабыңнан куркабыз. Дөреслектә синең газабың имансыз кешеләрне тотачак. Кунут дугасында менә шундый мәгънәле сүзләр килә. Укыганда игътибар белән бу турда уйлап, фикер йөртеп, витр намазын башкарырга омтылабыз. Витр намазының вакыты билгеләнгән. Һәм ул ясту намазыннан соң таң атканчыга кадәр дәвам итә. Уку өчен иң хупланган һәм мустахаб булган вакыты төннең 3нче өлеше булып тора. Бу турыда имам Муслимның хадисләр җыентыгында түбәндәге хадис китерелә. Кем йоклап калудан курыкса, витрны төннең башында укысын. Кем тора алуына ышанса, төннең ахырында витр намазын үтәсен. Дөреслектә төнге намазның шаһидләре бар. Шуңа күрә ул
хәерлерәк диелә. Дәресебезне дәвам итәбез һәм мусафир, юлчы булган кешенең намазын уку тәртибе белән танышабыз. Беренчедән, мусафир, юлчы кешегә намазын кыскартып уку рөхсәт ителә. Һәм намазларны кыскартып укуның шартлары бар. Алар белән танышабыз. Беренчедән, 90 километрдан да ким булмаган юлны үтәргә ниятләү. Икенчедән, яши торган җирдән, торак пунктыннан чыгып китү. Өченчедән, бара торган җирдә 15 көннән дә артык калмаска ниятләү. Дүртенчедән, кемгәдер яру. Моңа хатынының иренә яруы, кол булган кешенең үзенең хуҗасына яру күздә тотыла. Кайбер очракларда кеше мусафир, юлчы булудан туктый. Аның да шартлары бар. Беренчедән, үзе яшәгән урынга, җирлеккә, шәһәргә, авылга кайтып җитүе. Икенчедән, бара торган җирдә 15 көннән дә артык яшәргә ният кылу. Әгәр дә кем бара торган җирендә, авылдамы, шәһәрдәме 15 көннән дә артык яши икән, ул анда намазын мусафир намазы итеп кыскартып түгел, анда яшәүче кешеләр кебек итеп намазларын тулысынча укый. Хәзер сәфәрдә булган кеше, мусафир кешегә җиңеләйтүләр белән танышабыз. Беренчедән, мусафир кеше ул 4 рәкъатлы намазны 2 рәкъат итеп кыскартып укый. Бу турыда Имам Маликның хадисләр җыентыгында түбәндәге хадис китерелә. Мин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Умар һәм Абу Бәкр радиллаһу анһума белән сәфәрдә булдым. Мәдинәдән чыгып киткәннән алып, кире кайтып кергәнче, алар барысы да намазларын 2 рәкъат итеп укыдылар диелә. Юлчы кешегә җомга һәм гайд намазларын уку мәҗбүри түгел. Инде өченчедән, вакыты булса, сәфәрдә сөннәт намазларын үтәү юлчы өчен мустахаб гамәлләрдән санала. Хәзер намазларны берләштерү мөмкинлекләрен карап үтәбез. Имам Абу Ханифа мәзһәбендә намазларны берләштерү бары тик Гарәфә көнендә генә рөхсәт ителә. Хаҗ гамәлләрен кылганда, Гарәфә көнендә, Гарәфә үзәнлегендә өйлә белән икендене, Муздалифәдә ахшам белән ясты намазларын берләштереп уку рөхсәт ителә. Калган очракларда бер намазны вакыты чыгар алдыннан укып, икенчесен вакыты кергәч тә уку рөхсәт ителә. Бу аларны күпмедер күләмдә вакытлары белән берләштерү булып тора. Намазларны берсе иченә икенчесен кертеп берләштерүләр Имам Абу Ханифа мәзһәбендә рөхсәт ителми. Дәресебезне дәвам итәбез һәм җомга намазын уку тәртибе белән танышабыз. Җомга намазының хөкеме фарз гайн. Һәр балигъ булган ир кеше җомга көнне җомга намазында катнашырга тиеш. Җомга намазы фарз булу шартлары белән танышабыз. Беренчедән, әйтеп үткәнебезчә, ул ир кеше булу. Икенчедән, кол кеше булмау. Өченчедән, мусафир, юлчы булмау. Һәм дүртенче, фарз булуның шарты булып, сәламәт булу тора. Җомга намазының дөрес булу шартларында карап үтәбез. Беренчедән, җомга намазының дөрес булу шартлары ул 5 вакыт намазының дөрес булу шартлары белән туры килә. Икенчедән, өйлә намазы вакытында укылу. Өченчедән, җомга намазы укыла торган җир шәһәр яки авыл
гомумән әйткәндә, торак пункт булу. 4-дән, имамнан башка тагын кимендә 3 кешелек җәмәгать булу. Җомга намазының дөрес булу шартларының 5-нчесе булып, намаз алдыннан имамның хутбә укуы тора. Җомга намазының мөстәхәбләре белән дә танышып үтәбез. 1-дән, гысылле булу, хушбуй куллану, яхшы матур кием кию. 2-дән, мәчеткә иртәрәк бару. 3-дән, Коръән уку һәм Аллаһ Субхана ва Тәгаләне зикр итү. 4-дән, үзеңне күркәм кыяфәткә китерү. 5-дән, Кәһф сүрәсен укып, аның аятлары турында фикер йөртү. Һәм бу көндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә булдыра алганча күбрәк итеп салаватлар әйтү. Тыелган гамәлләрне дә карап үтәбез. Җомга намазы фарз булган кешеләргә 1-нче азаннан алып җомга биткәнчегә кадәр сату алу белән шөгыльләнү тыела. Җомга намазын боза торган гамәлләрдән булып, 1-дән, өйлә намазының вакыты чыгу, 2-дән, 5 вакыт намазны боза торган гамәлләрнең барысы да җомга намазын боза торган гамәлләрдән булып торалар. Хәзер җомга намазы урынына өйлә намазы укылган очракларны карап үтәбез. 1-дән, җомга намазын уку фарыз булмаган кешеләр, хатын-кызлар, ауру кешеләр, юлчылар, булар барысы да җомга намазы урынына өйлә намазы укыйлар. 2-дән, җомга намазын өйлә намазы белән каза кылу. Әгәр дә кем җомга намазына җитешмичә аны төшереп калдыра икән, ул очракта каза итеп өйлә намазы укыла. Һәм 3-дән, җомга намазының шартлары үтәлмәгәндә, ягъни мәсәлән, җәмәгатьнең 2 генә кешедән торуы, тора торган җирнең авыл, шәһәр яки торак пункт булмавы. Мондый очракларда җомга намазы урынына өйлә намазы укыла. Дәресебезне дәвам итәбез һәм гаит намазы уку тәртибе белән танышабыз. 1-дән, гаит намазының хөкеме ваҗиб булып тора. Аның вакыты кояш чыгып 30 минут вакыт үткәннән алып, өйлә вакыты җиткәнче билгеләнә. Шартлары әле генә карап үткән җомга намазы шартлары кебек. Гаит намазының кылу тәртибе. Гаит намазы 2 рәкъгатле намаз кебек укыла. Ләкин 1-нче рәкъгатьтә Фатиха сүрәсен укыр алдыннан, 2-нче рәкъгатьтә рукуһка китәр алдыннан 3 тапкыр тәкбир әйтелә. Гаит намазыннан соң хутбә укыла. Аның хөкеме булып сөннәт килә. Тәкбирне кычкырып, ишетелерлек итеп әйтү мөстәхәб гамәлләрдән санала. Гаит намазының башка мөстәхәб гамәлләре белән дә танышып үтәбез. 1-дән, гысл алу. 2-дән, хуш исле майлар сөртү. 3-дән, мәчеткә барганда кычкырып тәкбир әйтеп бару. 4-дән, мәчеткә җәяү бару. 4-дән, ураза гаетендә гаит намазына кадәр, Корбан гаетендә гаит намазыннан соң ашау. Шулай ук матур күркәм мөстәхәб гамәлләрдән булып, ураза гаете алдыннан фитр садакасын бирү. Садаканы күбрәк мөхтаҗрак булган туганнар, фәкыйрьләр, ярлыларга, балаларга өләшү килә.